Адәм балалары бик кызык бит. Кемдер бу җиһанны ташлап бакыйлыкка күчсә, ул кешене мин беләм дияргә тотынабыз. Әмма илһам турында сөйләгәндә, мин илһамны беләм дип әйтү, беләйдем дип әйтү гомумән җүләрлек булыр иде дим мин. Чөнки ул халыкныкы, бөтен җиһанныкы иде. Без аның моңнары белән үстек. Бала вакытта безнең багана башындагы радиодан аның моңнары яңгырап торды. Инде Казанга урта мәктәпкә укырга килгәч, илһам белән якыннан танышырга туры килде. Һәм шунысын да әйтергә кирәк. 1992 елның 1 мартында мин Татарстан радиосына эшкә килдем. Һәм минем иң беренче эшләгән тапшыруым Мансур Музафаровның туына 90 ел тулу уңаеннан аңа багышланган тапшыру иде. Һәм мин Илһам Шакировны шул тапшыруны алып барырга чакырдым. Кайдадыр күрсә, театрларда, урамнарда ул һич кенә дә битараф калмый иде. Шаяртып Мөслим дурагына, Сарман дурагыннан сәлам дип җибәрә торган иде. Ул чыннан да эшкерсез, зыялы, затлы, бөтен кешенеке, бөтен халыкныкы иде Илһам.